Һәр ай сайын берәр яңа таныш сорый. Нигә кайттың туган җирләреңә? Ник син шыпырт кына йокламадың төньякның диварлары арасында алар анда шундый ук юк аерма. Мин гадәттә әйтәм, кан тартты, ничек соң ул? Кан яралар аша ага ала, кан тамчылап бетә ала, секундларны санап. Син әйтче дөресен, мин карыймын өскә, өстим безнең гаиләдә. Әни саклы очкычларны татар күңеленнән, әнкәй янына кайттым. Безнең җирдә Казан саклый тарихны мизгелләрен. Казан янына кайттым. Безнең урамнарда дистәләгән дусларым саклый өметләрен киләчәккә. Дуслар янына кайттым. Кайвакыт Гафури, Баруди, Әсифат Хаким урамнарын узганда, җилбәргәндә кызганмыйча яратып, яңакларга килә уйлар. Бәлки кайтмас идем, бәлки хәтта ниндидер ят бер бинада үләр идем. Әйе, бүген дә яшәмим. Гүзәл сарайларда яшим. Рәхмәт, Амин, сәлам әйтүче. Якыннарым арасында кайттым.